Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Бердән бер көнне Усман радиаллаһу анһу бик эссе көнне, кайчан бик күп кеше утырадыр иде. Көндез көнне караса, бер кеше җигереп йөри. Бер дини дия артыннан җигереп йөри. Һәм караса, бу кем дисең бу сорагач, Умар бин Хаттаб килде дә ул икәнен белгертте. Осман әйтә, карале, бу Умар бин Хаттаб икән. Я Умар ди, әйдә ди монда күләгә кил ди һәм салкын су эч ди. Нишләп син җигереп йөрисең анда дигәч, теге әйтә, бу дия, дия садака диясе ди. Шуңа күрә ул бит ятимнәрнең, мескеннәрнең хакы. Югалыр дип, яисә үлер дип, шуңа күрә тотырга тотмакчы булам дигәч, аңлаткач, Осман аны шул күләгә суга чакырды да, Омар бин Хаттаб менә шундый сүзләр әйтте. Син ди, Осман, үзең күләгә бар ди, һәм су эч ди. Кыямәт көнне ди, синнән бит сорамыйлар бу дия өчен, миннән сорыйлар ди. Син минем өчен ди, кыямәт көне җавап бирмисең. Шундый сорау туа. Ни өчен Омар бин Хаттаб алай эшләде микән? Ни өчен шундый эссе көнне ул бит берәр кешегә куша ала ди, бар син шул дияне алып кил дип куша ала ди. Проблема түгел. Ул бит әмир мөминин, ул бит үзенчә бер башлык мөселманнарын алай эшли аладыр. Ләкин үзе барып шул дияне тотмакчы булды. Ни өчен? Ул бит күптән түгел генә Гомәр бин Хаттаб пәйгамбәребезне үтерергә дип чыккан кеше. Ләкин ислам динен кабул итте һәм үзгәрде. Ни өчен алай ул үзе җигелеп йөрде? Чөнки аның иманы Аллаһка карата нык иде. Ул шиксез ышанадыр, Аллаһ субхана ва тааля таныйдыр. Әйдәгез Абу Бакрны карыйк. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейһи Мигъраҗ белән Исра кылгач, кешеләргә сөйләде. Ничек ул барды анда, нитте. Абу Җәһел аның дошманы сөйләп бетерергә мөмкинчелек бирде. Ни өчен? Кешеләргә ул акылсыз икәнен күрсәтер өчен. Аннан соң шул пәйгамбәр сүзләрен алып, алып Абу Бакрга барды да, менә кара, күрәсеңме нәрсә син пәйгамбәр сөйли дигәч, Абу Бакр нәрсә әйтте? Ул сөйләгәч, ди, димәк, ул хак. Мин анарга көн саен Җибрил алейһиссәлам аннан килүенә ышанам, ди. Ә ул бер тапкыр ана барып килә ышанмыйм, ди. Ни өчен Абу Бакр алай әйтте? Чөнки, кардәшләрем, ул шиксез Мухаммад саллаллаху алейһи пәйгамбәр, пәйгамбәр икәнен кабул итте. Аның шиге юк иде. Аллаһка да, пәйгамбәргә дә ул ышанадыр иде. Бернинди шиксез, кардәшләр. Ни өчен бер яктан Абу Бакр, икенче яктан Умар бин Хаттаб, башка сахабәләр шулай эшлиләр иде дигәч, кардәшләрем, алар Аллаһка да, пәйгамбәргә дә ышаналар һәм кыямәт көнгә. Һәм шул иман өч нәрсәгә, кардәшем, аларның шиксез иде. Һәрбер гамәлгә шунарга ышанып, шикләнмичә алар киләләр. Һәрбер гамәлне, һәрбер әйткән сүзне шуны истә тотып эшлиләр иде. Безгә дә шулай кирәк, кардәшләр. Чөнки кайчан бу дөньядан китүебезне белмибез. Бүгенме, иртәгәме, иртәгә берсе көнгәме, бәлки бүген җомгадан соң китербез, Аллаһ субхана ва тааля үзе белә. Ләкин шуны белергә кирәк, бу дөньядан киткәннән соң кире кайтып булмый. Менә нинди изгелекләр җыйдың, шуның белән Аллаһ субхана ва тааля алдында килеп басачаксың. Ә менә нинди гамәлләр, нинди сүзләр һәм гамәлләр фәрештәләр язалар икәнлеген без үзебез алырга әйтәбез. Үзебезнең гамәлләребез белән үзебезнең сүзләребез белән. Шуңа күрә бит ихсан турында соралгач, җавап булды нинди? Ан та'будуллаһа кa'аннака тара, фа ин лам такун тара фа иннаху ярак. Аллаһ субхану ва тааля аны күргән шикелле анара гыйбадәт кылу. Аны күрмәсән, ул сине күргән шикелле. Ике дәрәҗә бар, кардәшләр. Нинди генә дәрәҗә булмасын, барыбер без шуны белергә тиешбез. Аллаһ Тәгалә сине күрә. Аллаһ Тәгалә сине белә. Нәрсә син әйтәсең, нәрсә син эшлисең, кая йөрисең, моның турында онытмаска кирәк. Ва ма я'мал мithqala зарратин хайра яра, кем дә тузан бөртегендә изгелек кылса, аны күрә кыямәт көне. Ва ма я'мал мithqala зарратин шарра яра, ә кем дә гөнаһ кылса, тузан бөртеге кадәр, кыямәт көне аны күрәчәк. Шуңа күрә башкаларга карарга кирәкми. Бу гөнаһ кыла, теге гөнаһ кыла. Әлбәттә, вәгазьләргә аңлатырга кирәк, ләкин иң беренче үзебезгә карарга тиешбез. Үзебез без иртә белән торгач, эшкә барганда, кайтканда, гаиләң белән, балаларың белән элемтәдә булганда, нинди сүзләр әйтәбез, нинди ничек муамәлә төзибез, ничек эшлибез, ничек тырышабыз. Һәр без гамәлгә без менә Аллаһ Тәгалә анда килеп басабыз дип эшлибез микән? Менә шул рәвештә, кардәшләрем, без балалар белән дә булганда, хатын белән дә булганда, әни-әти белән дә булганда, эштә дә булганда, бизнеста булганда да, кардәшләрең белән булганда, бизнес партнер белән булганда да, кардәшләрем, үзең генә калганда да. Тагы да күбрәк, чөнки үзеңә калганда син үзеңә калмыйсың. Аллаһ Тәгалә һәм син үзләреңә каласыз. Башка беркем күрми. Менә шуны истә тотарга кирәк. Әгәр дә без андый рәвештә гамәлләр кылсак, сүзләр әйтсәк, кардәшләрем, 100% без кыямәт көне отачакбыз. И шул кызык, кире кайтып бер нәрсә бозып булмый. Бер нәрсә боза алмыйсың. Әгәр дә изгелек кылып китте икән, әгәр дә гомер буе шул рәвештә яшәде икән, Аллаһ Тәгалә сине күрә, кыямәт көн була, шиксез иман китереп, Мухаммад пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху алейһи кабул итеп, аны пәйгамбәр итеп, шиксез яшәсә, кардәшләрем, чыннан да кыямәт көнендә бәхеттә булачакбыз. Һәм әлбәттә, бу дөньяда да, кардәшләрем, ул безгә игелек булып, тынычлык булып, бәхет булып үзебезгә кайтачак. Әгәр дә без үзебез изгелеккә тартылсак, Аллаһ Тәгалә гаиләңне дә сине ташламый. Субханaka Аллаһумма бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.